Дуслар, сәлам барыгызга да тагын. Бүгенге бу бәләкәй генә бер сюжет Франция турында, Париж турында. Без әле Парижда. Атмосфера бик әйбәт, һава җылы. Сәлам сезгә. Нәрсә әйтим инде? Бөтен җирдәгечә инде. Сәяхәт итүчеләр өчен бөтен әйбер бар. Туалеттан башка бөтен әйбер дә бар. Машиналар бар. Әле дә бай китайцылар бик күп йөри инде монда сәяхәт итә.